Oyun rahatlanıp Kireşinlərinin mədəniyyəti ol nərsəsi bilən qiymətli, ol bizning Tatar Müslüman mədəniyyətinin əli İslamğa qədərgi bulğan qatlamların özünün içində konservasiyalab, saqlab bizning günlərə yetkirgan. Mənə nərsəsi bilən ol bizə Tatar Müslüman mədəniyyətinə əhəmiyyətli, onun zarur maturluğu şunda. Endi gümumən alğanda hər xalq özünçə motor, gülləmədəki şəşətlər neçik motor bulğan şəkilli. Mənə Kireşin jırlarında biz bugün tınlap turabız. Onlar Rusça etib etsək indi autentikni, qabatlanmaz, özünçəlikli, xasiyyətli. Alardagı müng, alardagı özünçəlik Kireşinniki özünçə bir müng, Tatarniki özünçə bir müng, Urusның da öz müngü var. Mənə bugün biz şu jırlarını tınlayбыз, şu sənğətə baş urabız, şu sənğətni көңілі біз аша өткеребіз. Hem meni ең сүйіндіргені шул, her bir сәнгать өзінше яшәргә тиеш, киләчәккә атларга тиеш. Менә бу җырларның матурлыгы, аларны тыңлаганда күңелдә ниндидер әйтеп бетер хис уяна. Менә әлбәттә бәлки урынлы чагыштыру түгелдер, Жил-был пес дигән бер мультфильм бар бит инде. Анда менә украин җырлары микән җырлыйлар. Ул җырларны тыңлаган вакытта, гәрчә мультфильм булса да, кызык булса да, мин ни өчендер елыйсым килә. Чөнки анда сәнгать бар, анда халыкның җаны бар. Анда ниндидер бер әйтеп бетергесез мәхәббәт бар. Яктылык бар. Мине тагындандык сөендергәне биредә Kireşin балалары бик күп. Алар шушы җырларны ишетеп сеңдереп үсәчәк, үзләренең каләбенә салачак. Һәм алар иманым камил бер кашанда мөселманга карата да начар сүз әйтмәс. Алар үзләренең Kireşin культурасын яратыр. Һәм алар яхшы кешеләр булып җитешерләр дип уйлыйм. Чөнки җырлаган, ата-бабасының мирасын белгән кеше ул һәр вакыт изге юлда була. Безнең ансамбль 71-нче елны җыелышып үйрене башладык. Аннан бардык беренче тапкыр Чиләбегә. Чиләбедә Глинка дигән опера театр нинде выступать иттек, телевизорга чыктык, лауреат алып кайттык. Безнең ансамблебездә 10 кеше үлделәр. Менә калдык без 4 ансамбльдә. Всего 4 калдык. Без яратабыз. Үзебезнең Kireşin җырларын, иске җырларны, ата-бабаларыбыздан калган җырларны кабатлап, шуларны балаларга өйрәтергә тырышабыз. Арыгыштама өягезде, арыгыштама өягезде, биргыштама өягез, биргыштама өягез, бергә йөргәне шакта, бергә йөргәне шакта, җырлый торган көйебез, җырлый торган көйебез. Монда хәзер халыкта бик күп килә башлаган. Бу хәзер инде зур культура ушагына, зур татар халкының гореф гадәтләрен саклый торган мәдәни яктан зур ушакка әйләнгән.